Тукайның биеклеге турында әйтеп торуның хаҗәте юк. Әйе, аны бөтенебез әйтәбез. Гомумән, дөнья яратылганнан бирле бөек кешеләр алар күп булганнар. Мин бу үземчә Тукайның биеклеге минем өчен, әлбәттә, үзгә биеклек, чөнки ул минем милләттәшем. Без бер телдә, аның телен дәвам итүче, аның варислары. Менә без төрле бәйрәмнәрдә аның турында зур сүзләр әйтәбез, аны бөек дибез. Кайчакта шундый уй да килә, әгәр дә ул исән-сау булып уянсып карап торса, әй егетләр, әй кызлар, әлбәттә, сез матур сөйлисез, ләкин минем өчен иң зур бүләк һәм иң зур сезнең җегетлегез булыр иде, әгәр дә минем эшемне тагын да дәвам итсәгез, тагын да югары үрләргә җиткерсәгез иде. Чыннан да шулай бит. Моннан бер гасыр элек яшәгән, киткән бөек шәхес, әгәр дә без аны гел аның бөеклеге турында гына әйтеп торсак, ул күпмедер дәрәҗәдә таптану булыр иде. Тәрәккыят бит үсештә. Без Тукайның яңа Тукайлар пәйда булырга тиеш хәзер инде. Менә шул яктан Тукай миңа ул үрнәк һәм җаваплылык тойгысы бирә торган бөек шәхес.